Шын педагогика ул бүтін жәмғият педагогикасын қабатлаушы фән деп әйткән язучы танылган педагог Антон Макаренко. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген безнең программа ел укытучысы Бөтен Россия конкурсының төбәк этабының гаҗәп финалына багышлана. Алдагы минутларда Осталыкны күрми булмый. Ел укытучысы бәйгесендә нинди мастер-класслар узды? Диндәшләр арасында иң яхшысы Татарстанның ел укытучысы кем булды? Яз килде, Россия балалары аны ничек каршы алды? Казанда ел укытучысы республика конкурсы тәмамланды. Конкурс Татарстанның иң яхшы педагогларын җыйды һәм менә ниһаять финалистлар башкалабызда ел укытучысы исеме өчен көрәште. Бу бәйге инде 30 елдан артык тарихка бай. Барыннан элек ул талантлы укытучыларны ачыклау, аларга ярдәм итү, хезмәткәрләрнең иҗтимагый статусын һәм укытучы хезмәтенең абруен күтәрү өчен үткәрелә. Сынауларның берсе мастер-класс иде. Анда катнашу өчен тәҗрибәле педагоглар арасыннан 15 укытучы һәм беренче турда җиңгән 10 дебютант сайлап алынды. Татарстанның иң яхшы укытучылары мастер-класслары турында тулырак Эльвира Җамалетдинова сөйләр. Тема по географии. Реки, абсолютно верно. Гөлназ Ханановның һәр дәресе шулай башлана. Ул тактада төрле рәсемнәр чыгара һәм викторина форматында теманы аңлата. Шулай балалар үткәннәрне җиңелрәк үзләштерәләр һәм истә калдыралар. Бу аларга география дәресләренә әзерләнеп килергә этергеч бирә. Гөлназ Хананова ел укытучысы конкурсының башка катнашучылары белән дә мәктәп материалын кызыклы итеп тапшыру серләре белән уртаклашырга карар итте. Укытучы сүзләренчә, мондый чаралар ярдәмендә балаларга мәктәпләрдә уку кызыклырак була. Чөнки укытучылар үз белемнәрен уртаклашалар һәм яңа укыту методикаларын өйрәнәләр. Алар алга таба үз дәресләрендә дә кулланыла. TED-формат – это коротенькие лекции, и вот эти короткие лекции... TED-формат – ул кыска лекцияләр, һәм мин бу кыска лекцияләрне дәрес форматына күчердем. Демәк, бу технологияның этапларын мин дәресләрдә кулланам. Мин хезмәттәшләремә алар үз дәресләрендә бу технологияны ничек куллана алулары турында киңәшләр бирдем. Олег Волков үзенең рәсем сәнгате дәресләрен башкача алып бара. Ул Пискаревның иҗат пирамидасы методикасын куллана. Мәсәлән, укучылар нейрографика ясыйлар һәм киеренеклекне бетерәләр. Тискәре фикерләрне уңай фикерләргә күчерәләр. Укытучы сүзләренчә, бу усул балаларга иҗат аша үзләрен танырга һәм баш мие өчен камилләштерергә мөмкинлек бирәчәк. Павел Пискарев – это архитектор, доктор психологических наук. И в своей пирамиде... Павел Пискарев танылган архитектор психология фәннәре докторы үзенең пирамидасында ул күп этаплар урнаштырган. Бу иҗат материал, стиль, форма, илһам, фантазия һәм ниһаять ачылыш. Бу кеше иҗат аша картиналарны күрсәтүгә генә килми, ул инде үзенә ни эшләдем һәм ни өчен дигән сорау бирә, димәк, игътибарны үзенә юнәлтә. Возвращается к самому себе, фокус внимания к себе. Ел укытучысы конкурсы профессиональ үсеш өчен идеаль мәйданчык булып тора. Бу һөнәри осталыкны арттыру һәм грамоталы экспертлар берләшмәсен формалаштыру мәктәбе. Катнашучыларның чыгышларының мөһим критерий булып укуга универсаль караш тора. Жюри әгъзалары шулай укытучыларның мәгълүмати һәм тел культурасын күзәттеләр. Все эти этапы нацелены на то, чтобы посмотреть... Бу этапларның барысы да безнең укытучыларның уникаль методикасын карарга, танышырга, аларның аралашу күнекмәләрен тикшерергә юнәлдерелгән. Шулай ук педагогларның төрле аудитория, балалар аудиториясы, өлкәннәр аудиториясы һәм хәтта журналистлар белән ничек эшләвен карарга юнәлдерелгән. Конкурсның зона этабында укытучыларның профессионаллыгын компетентлы жюри әгъзалары бәяли. Алар Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре, югары белем уку йортлары укытучылары һәм узган елларда ел укытучысы конкурсында җиңүчеләре. Мастер-класслардан соң педагоглар ел укытучысына сорау дигән матбугат конференциясендә катнаштылар. Һәм инде икенче тур нәтиҗәләре буенча һәр номинациядә 5 педагог сайлап алынды. Алар барысы да педагогик совет конкурсының йомгаклау сынавына чыкты. Исегезгә төшерик, быел финалга 55 укытучы үтте. Аларның 45-е ел укытучысы номинациясендә, 21-е укытучы педагогик дебют номинациясендә. Әлбәттә, аларның һәрберсен иң яхшысы дип атарга була. Һәр берсе бүләкләргә лаек.
Һәм дә җиңүче булып быел Югары Ослан районыннан математика укытучысы Арман Костанян чыкты. Хәзер Иннополис лицей укытучысы Бөтен Россия һөнәри осталык конкурсының финалында республикада анын яклаячак. Ел укытучысы Бөтен Россия конкурсының төбәк этабында абсолют җиңүчегә бүләкне республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин тапшырды. Эльвина Минабетдинова тантанада булып кайтты. Я стараюсь до детей донести, что учителям это все-таки быть круто, классно, ну и, как говорится, молодежи кайфово. Мондый миссияны үзе өчен Иннополис лицейның яшь математика укытучысы, хәзер инде республиканың ел укытучысы Арман Костанян күрә. Ул мәктәптә 6-нчы ел укыта һәм аз гына стаж булуына карамастан инде югары бүләккә ия. Я вообще не планировал становиться педагогом, но вот как-то вот так вот случилось. Мин педагог булырга бөтенләй уйламаган идем, ничектер менә шулай булып чыкты һәм мин бу мөмкинлеккә бик шат, чөнки хәзер мин бу эштән балалар белән эшләүдән башка профессиональ укытучылар белән эшләүдән зур рәхәтлек алам. Минемчә укытучы ул чынлап та бик шәп. Это действительно круто. Быел республика этабының финалына 55 педагог үтте. 45 ел укытучысы номинациясендә, 21 укытучы педагогик дебют номинациясендә. Татарстан мәгариф министры сүзләренчә, бүген тәҗрибәле, шулай ук яшь укытучыларга өметләр зур. Укытучылар даими нигездә иң яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Бу конкурс ул безнең республикабызда укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителгән елда яңадан бер кабат безнең системада эшләүчеләрнең никадәр фидакар итеп эшләүләрен, иҗади яктан якын килүләрен, үз хезмәтләрен яратуларын һәм балаларга белем бирергә әзер торуларын күрсәтеп торучы бер дәлил. Чөнки алар арасында кемнәр генә юк. Ирләр дә бар, хатын-кызлар да бар, яшьләр дә бар, төрле предмет укытучылары да бар. Алар барысы да иң беренче чиратта үз эшләреннән мөкиббән иткән кешеләр. Укытучыларны аерым номинацияләр буенча бүләкләделәр. Беренче бүләкне балалар бакчасы тәрбиячеләре алды. Бу номинациядә 101-нче балалар бакчасы тәрбиячесе Юлия Токмакова җиңде. Аннан соң татар теле һәм әдәбияты укытучылары бүләкләнде. Бу номинациядә 2 укытучы җиңде. Әлинә Шәгәрәева 13-нче Казан гимназиясе укытучысы һәм Халидә Кирамова 52-нче Төмән урта мәктәбе укытучысы. Иң яхшылар арасында булыр өчен укытучылар бик күп үттеләр. Катнашучыларга барлыгы 3 тур үтәргә туры килде. Сынаулар арасында мастер-класс, ачык дәрес, тәрбия чарасы, укытучыга сорау булды. Бик хатлаулы бәйге, кискен көрәш барамында. Һәм инде моңа алынганда, әлбәттә, буларның барысында уйларга, аңларга кирәк. Укытырга һәм үзеңә дә укырга. Хәзерге заман балаларын бик авыррак та кызыксындырырга. Шуңа күрә һәр яңалыкны, һәр яңа юнәлешләрне үзебез өйрәнәбез, балаларга җиткерәбез. Әдәбият өлкәсендәме, сәнгать өлкәсендәме, информацион технологиялар өлкәсендәме, балалар бит бездән алдарак баралар. Без дә өйрәнәбез. Һәм без шушы бөтен яңа мәсәлән информацион технологияларны дәресебездә кулланырга тырышабыз. Балаларга файда булсын дип, балалар өйрәнсеннәр, кызыксыннар, туган телебездән ныклы белем алсыннар дип, үзләрен чын татар дип хис итсеннәр, милләтпәрвәрләр булсын дип. Укытучы һәм остаз елында чара аерым символик әһәмияткә ия. Республика мәгариф министры сүзләренчә, бүген җәмгыятьтә укытучы дәрәҗәсен күтәрүгә аерым игътибар бирелә. Остазлар һәм педагоглар елында шушы бәйрәмне үткәрү ул безнең өчен зур мәртәбә дә, ул зур куаныч та, шатлык та, чөнки республикабызның җитәкчелеге менә шушы бәйрәмгә игътибар бирә, укытучыларыбызны хөрмәт итә, ярдәм итә, мәгариф системасын алга алып барырга инде һәм әлбәттә бик зур ышанычлар баглый. Төбәк этабында җиңүчеләре Татарстанны бәйгенең Бөтен Россия финалында тәкъдим итәчәкләр. Быел ул көздә узачак. Узган ел республика укытучылары илнең иң яхшы 10 укытучысы исемлегенә керделәр. 2023 елгы Россиянең ел укытучысы бәйгенең яңа җиңүче исеме традицион рәвештә 5 октябрьдә халыкара укытучылар көнендә игълан итәчәк.
Яз хәбәрчеләре каргалар гына түгел икән. Екатеринбургта малайлар язны каршы алуның тагын бер ысулын уйлап тапканнар. Ничек дисезме? Бу турыда хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алдагы минутларда кызыклы тәнәфес, мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан мавыктыргыч яңалыклар турында рубрика. Сәлам дуслар, яз быел безне үзенең иртә килүе белән шатландырды. Сез дә язгы каникулларда урамда күңелле итеп үткәргәнсездер дип ышанам. Сезнең белән кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм алдагы минутларда бергәләп үткәрик. 24 еллык хатаны тапкан Саран шәһәрендә яшәүче 11 сыйныф укучысы Алексей Зюков Россия Фәннәр академиясенең рус орфографик сүзлегендә хата таба. Анда исә бер һәм икенче кушымталы фигыльләр буталган. Һәм бу 1991 елдан булган хата дип хәбәр итә Алексей Зюков. Менә сиңа табылдык бу. Җырлау хыялын чынга ашыра. Чиләбе төбәгенең Кунаша кавылында яшәүче Даниил Сафин Мөслим Магомаев тавышы белән җырлый башлый. Шунда ки, ул үз вакытында егет музыка көллиятенә укырга керә, тик авырып китеп, аны төгәлли алмый. Ләкин хыялын чынга ашыра ул музыка дәресләренә йөри һәм популяр җырчы булу турында хыяллана. Бер сүз белән әйткәндә, укырга бер кайчанда соң түгел ди Даниил. Инде сез дә аның җырын тыңлап китегез әле. Я живу в селе Кунашак, здесь родился и вырос. Я простой работяга из птицефабрики, но мечтаю стать немного звездой. Просто звездой в своем селе, в соседних селах, может немного в Челябинске. Вот моя мечта. Сез язны ничек каршы алдыгыз? Кемдер кояш нурларында иркәләнә, кемдер ташу киткәнен карарга ярата. Һәм Екатеринбург шәһәрендә бер төркем балаларның барсында борынына чиртәләр. Алар исә зур күлләвектә йөзү ярышы үткәрә. Анда йөзеп баручы малайны социаль челтәрләргә төшереп куялар. Шәһәр хакимияте вәкилләре исә монда җыелган суны бетерү өчен идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәргә куша. Бәхеткә балалар еракка ук агып китмәгән үзе. Мәктәпкә 29 елдан соң кайткан. Америка Кушма Штатларында гаҗәеп хәл була. Биредә бер кыз, милләте буенча ул Корея вәкиле, узак еллар дәвамында мәктәпне оныта алмаган. Шунда ки Хичон Шин 16 яшында АКШка күчеп килә һәм монда мәктәпне тәмамлый, аннары исә университетны. Ләкин аның кире кайту теләге бер каяда юкка чыкмый. Кыз исә ялган документлар белән 15 яшьлек үсмер булып мәктәпкә укырга урнаша. Ләкин бер атнадан аның хәйләсе ачыла, аны кулга алалар. Мәхкәмә эскәмиясендә ул мин бары тик мәктәпне нык сагындым, шуңа күрә бу адымга бардым ди. Сәхифәбезне бер күңелгә үтеп керә торган язма белән тәмамлыйсы килә. Голливуд йолдызы Дуэйн Скала Джонсонны белмәгән кеше юктыр. Фильмнарында бер сукса тимер үзәрдәй актер, гади тормышта бик йомшак әти икән. Үзенең очрашуга ашыгуына карамастан, ике кызы кул астыннан шәп образ белән чыга ул. Ничек бизәндергәннәрен әйдәгез сез дә карап китегез әле. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез шулай ук безнең социаль челтәрләрдә яңакларыгыз белән уртаклаша аласыз. Сезне көтеп калабыз. Әгәр эшегезне сойлап, аңа җаныгыз белән бирелсәгез, бәхетегез шунда ук тулы булачак, дип әйткән Россиянең иң бөек педагогы Константин Ушинский. Бу сүзләр әлбәттә укытучылар, тәрбиячеләр, остазлар турында. Конкурста катнашучыларны һәм Татарстанның барлык педагогларын котлыйбыз. Сау булыгыз.